Әгъузу минәш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Мин үземнең әйтүем белән шушы бар мөселманнарга да, дөньядагы булган бар мөселманнарга да Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәтенә ияреп, аның белән үзләребезнең Аллаһ Тәгаләдә, җаннарыбызда, тәннәребездә күпме җаннарыбыз бар, шул вакытта шул яши торган гомеребезне Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хадислары белән яшәргә Аллаһ Тәгалә барыбызга да нәсип итсен, шуларны башкаларга да тәкъдим итер идем. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әтүләре белән аның сөннәтләре белән без яшәсәк, пәйгамбәребезнең шәфәгатенә дә ирешергә һәм дә шулай ук урыннарыбыз җәннәт булырга да бер сәбәп иде. Аллаһ Тәгаләдән бу безгә бер вәгъдә. Шушы Мәүлид айларын безнең үзебезнең якларда һәр ел, инде дистәләгән ел без боларны Мәүлид ае диеп халыктан килгән, без аны башкарып киләбез, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Пәйгамбәребезнең хадисләрен, аның тормышын һәм дә шулай ук дин исламга, аның ничек балаларга, гаиләгә укыту, уку эшләренә нинди эшләр алып барган турында без инде балалар белән викторина ясарга уйладык һәм дә шулай ук шул атнаның үткәс Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең туган көнендә 18 октябрь, 12 Рабигел әүвәл аенда без инде балаларны зур иттереп бүләкләргә, пәйгамбәребезне зурлаган өчен без дә Аллаһы Тәгалә исеменнән аларны да зурларга, бүләкләргә диеп шулай өмет итеп калабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шушы Мәүлид ае белән тәбриклим. Аллаһы Тәгалә үзенең рәхмәтеннән ташламасын. Пәйгамбәребезнең хадисләре белән, сөннәтләре белән яшәргә барыбызга да нәсип итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.